Ландыш Әбударова. Умарта. Миңнегали картның үлеме Каракүлне бер шаккатырса, аның Нәфисә дип сүз әйтә башлап, әйтеп бетерә алмыйча китеп баруы авыл халкының кызга кагылышлы хәтер сандыгына кирәк чакта әйләндереп карар өчен бер ядкар булып кирип калды. Сугыш ветераны булгангамы, башкасымы, Миңнегали картның үлемен үз үлеме түгелдер дип санап, мәйтен районга алып китеп ярып карадылар. Йөрәге ташка әйләнгән дип кайтардылар. Мәрхүмне җирләп урнаштырганнан соң, Габит мулла яна гармонын тартып урамга чыкты. Гадәттәгечә «Кым-марика» дип сузмады, гармонының бакасын гына акыртып торды да, «Ахм» дип тамак кыргалап торгач, үзенең урынсызга чыгуын аңлап кирип китте. Миңнегали җыясын җыеп, сулыйсын сулап, яшисен яшәп китсә дә, аның үлемен мулла итеп сайлап куйганнан соң, шәригатьне өйрәнергә тырышып та, укыган сайын зихене дин фәлсәфәсенә таба кайырган Габит мулла гына түгел, бөтен Каракүл ниндидер бер хәвеф белән кабул итте. Хәвеф чыганагының каян икәнен уйлап төшенеп тә, сизеп тыйымлап та бетерә алмагач, ул көнне кич җиткәнендә абайламый калдылар. Кояш баеп, эшләр бетергәч, урам башына җыелып, дөнья хәлләрен сөйләшергә гадәтләнгән ирләрнең берсе дә күренмәде. Бу хәлләрдән соң Фатыйма яна вакытын күбрәк кызы янында уздыра башлады. Сабые, нарасые Нәфисәсенең ялгызлыгын уртаклашмый чарасы юк икәненә ул Миңнегали картның үлеменнән соң яна бер кат инанды. Алла сакласын. Нәфисәгә кырын карап, күңелләрендә ачу саклаулары да бар. Ярыйла теге вакытта Мустафаның төпчегенә кагылышлы хәлләр җәягә куелган киреш кебек киеренкеләнә башлап, авылны капыл урталай аерып куйганда, Миңнегали бабай үзе хәлиткеч сүзен әйтеп, аларны яклап алып калган иде. Бу юлы исә үлем түшәгендә нидер әйтергә талпынып, әйтә алмыйча үтүе күпмедер хәвефләнергә дә урын калдыра шул. Әллә гаепләве, әллә әманәте итеп әйткән ул соңгы сүзен кем белә? Шөкер, балага якын килә алганнары юк. Аның үз-үзен саклый торган үзенчәлекле бер сәләте бар. Ичмасам, Илсурда кайтып китми, хәрби киеменнән урамнарны бер әйләнсә генә дә артык сүз әйткәнче кат-кат уйларлар иде. Юк, авылдашларына һич кенә дә кинә саклап фикер йөртүе түгел Фатыйманың. Тфу-тфу, моңа кадәр тел-теш тидермәделәр, үзләренеке итеп хөрмәтләп яшәделәр. Заманалар кешеләре белән бергә үзгәрә икән бит аның. Әнә бер көнне телевизордан Чайковскийның Аккыш күле балетын күрсәткәннең иртәгесендә Исәр Зиннур дипломатын тотып шәһәргә чыгып киткән, диделәр. Көпә-көндез Аккыш күлен берәү дә карап утырмый билгеле авылда. Зиннур үзе күргән, киткәндә эшләр харап дигән. Балет белән Зиннурның фараз гоманнары вә кыланмышлары арасындагы бәйләнешне аңларга Фатыйманың гына башы җитәрлек түгел иде. Ул ана күңеле белән генә балаларын, ирен бер нигезгә җыярга кирәклеген тыйымлый, ләкин ничек? Янәшәсендә Нәфисәсеннән кала берсе дә юк. Кайту турында уйламыйлар да бит әнә газизләре. Тыныч тормыш шуның белән бетте микәнни? Ирләр идән чыгып китә, дөньяны алып бару хатын-кыз җилкәсенә кала башлагач, Фатыйманың әллә кайсы тамырларыннан аккан кан хәтере хәвеф тойгыларын уятып җибәрде. Ул хәзер түземсезлек белән Мустафасын көтә. Телевизордан яңалыклар карый. Ул бу хәл килеп чыга калса дип, бакчада үскән бер генә яшелчә, җиләк-җимештә әрәм-шәрәм итмичә тозлап киптереп бара башлады. Кичләрен әллә кайчаннан бирле түрдә генә торган китапны алып, шуны укый, белер-белмәс көенә дугалар кабатлаган була. Ә дөньялар чыннан да үзгәрде. Үзгәрде генәме соң? Асты өскә килде. Каракүл халкы моңа ышанмас та, игътибар да итмәс иде бәлкем. Әлегә кадәр дөньялар ничек кенә әйләнеп тулганганда да, алар үз көйләренчә күмәкләшеп яши бирделәр. Хәзер исә әнә һәркем үзенчә, үзе өчен генә яши башлады. Телевизор сөйләгәнгә, кайткан киткәннәрнең имеш-мимешләренә ияреп, кемдер булай яшәүне азатлык, кемдер мөстәкыйльлек, кайсы берсе демократия, хәтта либерализм дип та атадылар. Соңга таманы билгеле инде, Зиннур алып кайтты. Киткәннән соң шактый озак вакытлар йөреп, арып таушалып кайтып егылды ул Каракүленә. Бер атна өеннән чыкмады, бары тик иртәләрен Зарифа апасының кәҗә сөтен эчеп, кичкә аның җәй буе кычыткан турап,
сөттә ипи җебетеп ясаган тугым белән иркәләп кенә үстергән бройлер чебиләреннән шулпа пешереп ашап, бераз хәл җыйганнан соң гына капканың бу ягында күренә башлады. «Шанмагыз сез телевизор сөйләгәнгә», – диде ул, гадәттәгечә. Кызык эзләп аның тирәсенә җыелган агай-энегә акыл сатып. «Демократияләренең ахыры ни белән тәмамланасын белгән кеше юк. Сез менә либерализм дигәненә ышаныгыз. Анысы сезне кеше итәр ичмасам». Бу юлы Зиннурга бөтенләй ышанмадылар. Аны тәмам акылдан язып кайткан дип кул гына селтәделәр. Илләмәгәр колхоз дигәннәре таралып, фермаларда маллар калмагач, Зарифәнең каравыл торуының кирәге дә юк иде. Шуны гына белгәндәй, аның карт алаша алмачуар аты да аякларына басалмас булып чирләп ятты да, бер атнадан аякларын сузды. Зарифәттәй үзе дә әллә картайды, әллә үзенең хатын-кыз икәнен исенә төшерде. Көннәрдән бер көнне сандык төбеннән кияүгә чыкканда ук алып килгән күлмәкләрен алып, күлмәк тектереп алды да шуны киде. Башына чиеп яулык бәйләп куйды. Ире яшьле яны бүлгә чүк кигән һәм шуннан бирле салмаган сырмалы ыштанының ат өстендә йөри-йөри кайышланып беткәнен әле генә күргәндәй әйләндереп карады да бөгәрләп мунча миченә илтеп якты. Икенче көнне иртән үк кибеткә китте. Дөрес, гомер буе ат өстендә йөреп кәкрәйгән аякларын әвеш-тәвеш китереп, бер яктан икенче якка айкала тулганы атлавы читенрәк иде дә. Ләкин Зарифәттәйнең үзгәрергә дигән иманын нык иде. Авыл кибетенең товар сату урыны гына түгел, бер очтан информ бюро икәнен белми түгел, юри күрсеннәр әле дигәндәй, нәкъ шул вакытны туры китереп барып керде ул анда. Патша заманыннан калган складны үзгәртеп ясалган райпо кибетенең бу дөньяда тотрыклы нәрсәләрдә бар әле дигәнне раслап, вакыт узган сайын катлана барган имән ишеген каты кулы белән киереп ачып килеп керүгә үк, андагы кырмыска оясы кебек гөжләп торган халык шым булды. Нәрсә карап каттыгыз? Зарифәгә күлмәк кияргә ярамый дип белдегезме әллә? Менә кидем әле. Мин кемнән ким? Диде ул. Кыяфәте белән алмаштырып куйгандай күренсә дә, халкының тамчы да үзгәрмәгәнен раслап. Ярый, бик хуш, диде сатучы Гөлчәчәк. Кибетендәге киеренкелекне тизрәк йомшартырга теләп. Килешеп тора үзеңә? Әллә кайчан шулай итәсең калган? Моннан соң үзем өчен яши башлыйм. Үзең өчен яшәргә кирәк. Бу дөньяга бер генә киләбез, диде ул кистереп. Кибеткә җыелган халык Зиннурның сүзләренең мәгънәсен шунда гына аңлады. Менә нинди була икән ул либерализм. Бу хакыйкатьләренә апалы-энеле икәү аерым-аерым ирешкәнме, апасы энесенең нутыкларын күңеленә сеңдереп, үзенчә шәрехләгән идеме, кибет халкы һичшиксез буларны үзенчә аңлап, үзенчә нәтиҗә ясады. Кара, бу апалы-энеле икәүнең сүзендә валлаһи хакыйкать ырлыгы бар бит. Әнә шулай Зарифәттәй үз мисалында күргәзмә әсбаб булып аңлаткач, яңа тормышның да ни икәне шәйләнә башлады кебек. Үзең өчен яшәргә кирәк белән бу дөньяга бер генә киләбез дигән гыйбарәләр канатлы сүзләр булып авыл өстенә очты. Аларны умарталар да ишетте булса кирәк. Җыйган балларын һич кенә дә үзләреннән арттырасы килмичә, елдан-ел хәлсезләнә бардылар. Каракүллеләрнең келәт түрендәге бал мичкәләре елдан-ел сайыкты. Авылны әйләндереп алган юкәлек элегрәк җәйге шиллә вакытларында бал кортларының бердән безелдәвеннән җанлы әйбер кебек дулкынланып тора иде. Хәзер анда да умарта кортлары берән-сәрән кунакка кергәндәй генә ял иткәләп йөри. Әллә нәрсә булды шунда Каракүлгә. Көннәрдән бер көнне инде тәмам картаеп, күзләре сукрайган, йоннары теткәләнгән карт мәче Бохар урманга китеп барды да шул китүеннән кайтмады. Ярар инде дип фикер йөртте Энҗебикә. Акыллы мәче үлемен кеше кавымына күрсәтмәс. Барысында алдан хәзерләгән иде пси. Кеше акыллары бар диярсең. Улы Камил киткәч, ялгызы үзгәләнгәнен, мәчесе дә үлсә тагын да кыен булачагын җан иясе Хуҗабикәсенең үзеннән дә яхшырак тыйымлаган күрәсең. Бохар нәкъ үз токымыннан булган мәче баласы ияртеп кайтты да, танавы белән иткәләп-төрткәләп диярлек Энҗебикә алдына китереп салды.
Алдында яткан шушы йомшак йомгакның бергә гомер иткән мәчесеннән соңгы аманат икәнен чамалады акыллы хатын. Кунакны шундук үз итте. Кушамат та такмый торды. Бохар үзе шуннан соң бер атна узгач китеп югалды. Инҗибикә яңа өйдәшенә аның кушаматы белән дәшәр булып китте. Яшь Бохар тиз ияләште. Әмма бер сәер гадәте бар. Ул карт Бохар эзеннән урманга китеп йөреп кайта торган иде. Инде бер-берсе белән аралашу, күрешеп, булай гына хәл-әхвәл белешү, бер-береңгә кич утырмага керешү гадәтен сирәгәйтә башлаган Каракүл халкы Инҗибикәнең ихатасында карт мәчесенең яшь нөсхәсен күреп шикләнеп калды. Ялгыз хатынның бер кая чыгып нитеп йөргәне юк. Янына килгән киткән кеше дә күренмәде. Малайның кайтмаганына да ярты еллап узгандыр, кемдер эшли укый дигән хәбәр тараткан иде. Камиле дә булмагач, саварга ферма сыерлары да калмагач, Инҗибикә булай да кеше арасында сирәк кенә күренештерә иде. Ә менә Бохарның яшәрүе үтә дә сәер тыелды авыл халкына. Ниндидер хикмәт бар монда, диеште алар. Каян килсен аңа яшьмәче? Инҗибикә әллә сихер-михер белән шөгыльләнәме? Әлеге дә баягы хәләф утка күмер өстәде. Фиргавеннәр затыннан булгандыр ул мәче. Фиргавеннәр шулай яңадан туа торган булганнар, дип учын учка ышкый-ышкый көлде. Китаннан, чыннанмы? Диеште хатын-кызлар. Шуның ише юк барга ышанырга гына торалар иде. Шуны гына көткәндәй, әй китте хатирәләрне яңартып, Инҗибикәнең сихерчелегенә дәлилләр эзләү шаукымы. Булар. Без 10 сыер сауганчы, ул 15-не сава торган иде. Гомер буе алдыңгы савымчы булып эшләде. Җиннәре булышкандыр инде аңа. Җиннәре булышмаса, 40 литрлы флягаларны җилтерәтеп кенә йөртә алыр идеме? Без сыер савып кайтабыз да, билне турайтып тормыйчы да шул килеш бәрәңге бакчасына чыгып китәбез. Ә ул киштән эшен бетереп куйган була инде. Менә, төннәр буе ни өчен йокламаганы аңлашыла инде хәзер. Эй, ире Хәбир мискендә булган икән. Үлеп кенә кытылган. Соң Камиле кемгә охшаган алайса? Гел әнкәсе инде. Инҗибикәгә сихерче кушаматының мәңгелеккә тагылачагын менә шушы соңгы дәлил билгеләде. Дөнья арбасын ялгызы гына тартып барга күнеккән Инҗибикәнең бу кушаматка әллә ни исе китмәде. Ире үлгәннән бирле аңа нинди генә гынах иләргә маташып карамадылар инде. Кеше ирләрен аздыручы себерке дә, ирле хатыннардан көнләшүче гайбәтче бишә дә булды. Ләкин дөреслеккә туры килмәгәч, берсе дә йыкмады. Монысы да мәче кыйрыгына таккан консерва калайы кебек шалтырап алыр да тора-бара төшеп калыр әле, дип уйлады Инҗибикә. Яшәгән саен андый имеш-мимешләргә карата тиресе калыная барганлыгын тоеп. Хәләфендә әйтер иде инде, үзен белсен әнә. Хәер, Инҗибикәнең сихерчелеген тәмләп чәйнәргә мөмкинлек калмады. Хәләф үзе авылның яңалыклар үзәгенә әйләнде. Элегрәк балыкка жан рәхәте өчен генә йөрим дип борчак сиптерә иде ул. Хәзер Каракүл балыгын тузлап киптереп сатам дип хыяллана башлагандай. Кармакка тоткан балык кына сатарлык җыелмый шул. Кияүгә чыкмыйча калган кызына, өйләнмәгән 2 улына да җитәрлек түгел. Күп уйлады бу турыда хәләф. Малайларымны да иертсәм, өчебез бер артель булабыз. Балыкчылар артеле ачып җибәрәсе булыр. Кызны кайткан балыкларны чистартып, эшкәртүгә куярмын. Барыбер шәһәргә китеп, кеше буласы юк, кияүгә дә алмыйлар үзен, дип фикер йөртте. Алай-булай эше уң килеп, сату эшен җәелдереп җибәрә алсамы, яшәп күрсәтәчәк әле ул Каракүллеләргә. Җиң сызганып эшләргә иде аксак хәләфнең исәбе. Шулай итте дә. План ниятләрен өйдәгеләре белән бүрешкәч, хатыны йоласына туры китереп, Габид мулладан хәйр фатиха алырга йөгерде. Хәләф үзе базар кануннарының яңа заман кысаларыннан ничегрәк сыйышу турында беләсе килеп, аксак аягын җитез генә сөйрәп, Зиннурга киңәш табышка китте. Кая барасың, әйкәем? Кичә генә айнаган мулла Мунтагай эшкереп төшкергәннән генә күлдә балык үрчи димени? Дип кычкырып калды. Хәләф капкадан чыгуга,
Габидләргә таба юыртып алдырып киткән хатыны Тәслимәгә. Гомер буе кирегә сукалап яшәдең, 99-лы Зиннур жүнле киңәш бирер дисеңмени? Дип каршы төште Тәслимә. Иренең барыбер аның сүзенә кулак салмаячагын белсә дә, әйтми калмас өчен генә. Габиттан да, Зиннурдан да булдырасыз дип, киңәш фатиха алып кайтканда, инде 3 дистә ел бергә яшәп, бакчасында үскән бәрәңгенең артып калганын карбызга, җыелган буш шешәләрне лимонадка алыштырудан кала, бер шырпы да сатып карамаган парның тамырларында сәүдәгәрлек каны кайный иде инде. Мулла Габид дин әһле буларак түгел, кайчандыр үзенең дуамаллыгы белән дан тоткан, һәр төрле маҗараларга баш аягы белән кирип шуматырган кеше буларак бирде киңәшен. Молодец, хәләф туган. Кем килен әйт шуңа? Шәп нәрсә уйлап тапкан ирең? Яшәрәк чагым булса үзем тотыныр идем. Миннән фатиха диярсең. Сабантуй аты кебек тантаналы бии атлап, өенә кайтып килгәндә, гөнаһ шомлыгына каршы Тәслимә каршында әллә каян гына Инҗибикә пәйда булды. Һай, бик вакытсыз очраштылар нәкъ менә бүген. Элек алар икесе дә алдынгы сыер савучы иде. Ярыша-ярыша эшләделәр, әмма дә ләкин Инҗибикәне уза алганы булмады Тәслимәнең. Әле генә Габид мулланың шифалы догасы белән үзен фәрештә канаты сыйпаган өр-яңа эшкуар хатыны итеп хис итә башлаган Тәслимә каршысында гомерлек көндәшен күргәч, ниһаять кемлеген күрсәтергә форсат чыгуына куанып, күкрәген тагын да киеребрәк, җилкәләрен тагын да уйнатыбрак, авызын очлайтыбрак, «Исәнме, Инҗибикә?» дип кычкырып исәнләште. «Уф, котны алдың бит кинәт килеп чыгып», дип артистланып читкә сикергәндә итте. Соңгы араларда чыннан да сихерчегә санап, аны урабрак узарга тырышкан авыл хатыннарының кыланмышларына ияләшсә дә, Инҗибикә югалып калды. Кем? Тәслимә алай кыланырга тиеш түгел иде бит инде. «Исән генә әле, Тәслимә?» диде шулай да. Һәм тегесенең тагын нидер әйтергә теләвен күреп, «Ни эш бетереп йөрисең?» дип сорарга булды. «Без ни? Акшам вакытында иманыбызны ныгытып, мулла абзыйларның хәйр фатихасын алып йөрибез инде. Кайберәүләр кебек кояш баегач, песигә әйләнеп төнгә ауга чыкмыйбыз», диде Тәслимә, күрәлетә кыерсытырга теләп. Ахмак, дип уйлады Инҗибикә, ахирәтенең чама югалтуына шаккатып. Кәефе артык белән яхшы моның, нидер майтарып йөрү ахры. Кычкырып исәнләшүе дә, төрттереп сөйләшүе дә бүтән. Димәк, Инҗибикә уйларга да өлгермәде, теле белән әйтеп ташлаганны үзе дә соңыннан гына ишетте. Кыяфәтенә юри серлелек биреп, ахирәтен иңеннән кочаклап алды да тегенең колагына. Теләсәң, эшең уң килеп чыксын өчен, сихер ясап бирәм, ахирәт, синең хакка гына, дип пышылдады. Тәслимәнең кикриге шунда ук шиңде. Буларның ни эш белән йөргәнен каян белгән бу Инҗибикә дип аптырады. Халык сөйли дип, ахирәтенең сихерчелегенә ышанмый иде бит әле ул. Әллә кемнәр булырга мөмкин Инҗибикә, хәттәки абыстай булып, дыгалар да өйрәнерлеге бар. Тик менә сихер-михергә махирлеге барыбер ышандырмый. Артыгы белән бер катлы иде бит ул. Беләгендә ирләрнеке кебек көч булгангамы, Инҗибикә хәйлә белән яши белми иде. Тәслимәнең үзенең генә дә ничә тапкырлар тәмле телләнеп, кәкре каенга терәткәне булды аны. Шуңа да хатын ни дияргә белмичә тынып калды. «Я?» дип ашыктырды аны ытыры кыза барган Инҗибикә. Кабыргасына да төртеп алды. «Иртәгә шушы вакытта миңа килерсең. Әзерләп куярмын». Шулай диде дә, ахирәтен иңгер-меңгер уртасында калдырып кайтып китте. Тәслимә ире башлаган эш уң килеп чыксын өчен әнә шулай бер юлы Алла белән дә, Иблис белән дә килешү төзеп кайтканда, Зиннурлар өендә хәйр фатиханың башка төрлесе, рациональ ырлыклысы уңдырышлы туфракка төшеп яткан иде. Аксак хәләф килеп кергәндә, Зиннур Зарифа апасының тур караватында каз яныннан күпертеп ясалган ястык өстенә кырын ятып, бер күзе белән телевизор карап, икенче күзе белән читтә йөргәндә җинап алып кайткан китапларының иң калынын укып ята иде. Зарифа апасы кәҗәләрен савып, кош-кортларын төнгә урнаштырып кергән, мишкә пешәргә бәрәңге тәкәләре төреп тыккан, йон өрләргә кабасын алып утырган гына иде. Бусагыда хәләфне күргәч,
Апалы-энеле туганнар аптырап калды. Шулай да берсе бер кыяфәтләренә чыгармады. Хәләфнең ни йомыш белән килүен белгәч исә, бөтенләй җан кирде буларга. Зиннур бу киңәшмәдә үз миссиясен төгәл төшенеп, түгәрәк башы белән Каракүл тарихының яңа битен ачачак әлеге яңалыкның оеткысында эшкуарлык микъдарын исәпләгән арада Зарифа авылның үткәнендә булган кайбер вакыйгаларны искә төшереп, Хәләфнең ниятен какшамаслык итә торган сүзне әйтте. Хәләф, синең Сафа бабаң революцияга кадәр сәүдәгәр булган бит. Безнең бабай Габди картта аның йомышчысы кебегрәк кушканны эшләп йөргән әле. Габди бабайның Сафа мировой кеше иде. Берне 3, икене 5 итә торган кеше иде дигән сүзләре колакка кирип калган. Бәләкәй чакта белдекле кыланып, бабайлар сүзен тыңлап тормый идек шул. Күбрәк сөйләтәсе калганда, авылны бөтен кирәк-ярак белән тәэмин итеп торган. Мәкәрҗә ярминкәсенә кадәр йөргән кеше булган ул синең бабаң. Әнә бүгенге ләфкә дә шуныкы бит ул. Зарифаның бу сүзләрен ишетүгә Хәләфнең күзләре йылтырап куйды. Кинәт кенә җитдиләнеп, ушы белән тезен ышкып алды. Менә бит ничек килеп чыга. Әбисе Җинан карчык аларны, улым, кем баласы икәнегезне кешегә әйтмәгез дип үстерде. Үзе сандыгындагы укалы камзулын алып киергә куркып, гомерен кия кисеп бетергән киез бишмәттән үткәрде. Сафа бабай турында сөйләргә бик яратмый иде. Хәләфнең дөресен генә әйткәндә, үзенең кем баласы икәнен бик төпченеп торганы булмады. Бары тик бала чакта аларны ачы хәерчелектә яшәргә мәҗбүр иткән кулак бабасына хәтере калып йөргәнен генә белә. Менә хәзер бабаңның кулак икәнен искә төшереп, нәсел җибен шуннан суза башла инде. Бөтен Каракүл халкы кебек үк Хәләф тә бер хакыйкатка инана. Дөнья уң белән сулга гына аерылмый, дөнья түгәрәк ул. Һәм менә шушы түгәрәк дөнья тәлинкәсендә әйләнә торгач, Аксак Хәләфнең дә сәгате сукты. Булай булгач, синең каныңда ук сәүдәгәрлек бар икән бит. Сәүдәгәрлек кара халык эше түгел инде ул. Аксыяклар белән дин әһелләреннән кала 3нче сословие вәкилләре алар. Менә нәрсә Хәләф абзый. Минемчә, киләчәк аксыяклар кулында да, дин әһелләренекендә дә түгел. Ышанмый аларга халык, чөнки тегеләр булдыра алмыйлар. Нәрсәләре белән ышандырсыннар? Мөгъҗиза күрсәтми торып, ышандырырсың бүген халыкны бар. Мөгъҗиза ул мал. Киләчәк нәкъ менә сәүдәгәрләр кебек кыю, талантлы кешеләр кулында. Курыкмыйча тотын уйлаган эшеңә киңәшем шул. Үземнең башыма килмәде. Ярар, эшләрең уң булсын. Мине дә киңәш табышчың итеп алырсың, кем әйтмешли. Компаньон булырбыз, диде Зиннур. Аксак Хәләф рәхмәтләрен әйтеп кайтырга кузгалганда ук, үзен икенче төрле, эре купец кебек үк булмаса да, һәр хәлдә гади крестьянча түгел инде, итеп хис итә иде. Әле кайчан гына үзе үк исәр кушаматы тагып, мыек шәйни Зиннурдан көлеп йөргән иде. Хәзер менә аның белән ике куллап күрешкәндә дә, гомер буе кара эш эшләп кәкрәгән бармакларын турайтырга тырышып маташты ул. Тик менә аягы гына аксак. Кимсенергә бер сәбәп булыр инде, дип эче пошып алды. Анысын тәслимәсе тәмле теле белән төзәтеп куйды. Кайсыдыр бер журналда күргәнем бар. Купецлар киресенчәле, таякка таянып йөри торган булганнар. Сиңа да кул таяк алырбыз, башыңа алтын балык сыны да ясатып куярбыз. Безнең фирменный знак булыр. Менә сиңа куеп куйган бизнесмен дип, читкәрәк китеп, ике кулы белән биленә таянып, сынап карап торды иренә. Гомер буе яшәгән хәләлен беренче күргәндәй өстән аска, астан өскә күз йөртеп бәйләп чыкканнан соң, эченнән генә ничава икән әле бу дип тә куйды. Ниемә кирәк ди миңа алтын балык? Кара дигән. Каракүлдә бер кайчанда балыкның алтыны булмады. Монда кара балык кына булала, дип үзеннән өстәде Хәләф. Каракүлдә иске яңа эшкуар сәүдәгәр әнә шулай туды. Һәм җиң сызганып, дөньяны мөгезеннән алып, эшкә тотынды. Иң элек теге имән ишекле кибетне үзенә кайтарып алды ул. Зиннурларда эшкуар күлмәген киеп кайтканнан соң, тавышы биердән булмаса да күкрәк түреннән чыга башлаган Хәләф иртә белән үк килеп кибет халкына хәбәр җиткерде.
Ишекне киереп ачып килеп керде дә, нәкъ уртага басып, ике генә сүз әйтте ул. «Бу минеке», диде. Таш кибетнең таш идәненә төртеп күрсәтеп. Сатучы Гөлчәчәк лып итеп урындыгына утырды. Калганнар күзләрен шилт-милт йомгалап, үз колакларына үзләре ышанмыйча, гәүдәләрен бер яктан икенче якка авыштырып тын калдылар. Хәләф тагын бер мәзәк уйлап чыгарган икән дип тыңларга әзерләнделәр. «Ничек инде синеке?» дип әйтә алды бераздан Гөлчәчәк, авызы белән һава йотып. Ул инде телевизордан кибет басучылар турында кинолар карап, фантазиясе өчен байтак мәгълүмат туплаган тәҗрибәле сатучы иде. Алай гына да түгел. Көтә иде инде ул үзе белән шуның ишрәк берәр төрле хәл килеп чыгуын. Югыйсә көн сайын кабатлана торган бер төрлелектән туя да башлаган иде. Хәләф абыйсының куеныннан уенчык булса да мылтык чыгарып үзенә төбәвен көтте. Ләкин Хәләф бер нәрсәдә төбәргә җыенмый иде аңа. Гомумән ул монда берәү белән дә җәелеп китеп сөйләшергә җыенмый иде. Шуңа да сүзен баскын карак кебек кыска тотты. «Минем Сафа бабайныкы булган ул. Димәк ки, бу аның мирасы буларак миңа фарыз. Белеп торыгыз», диде дә, сәүдәгәр булу хөрмәтенә каз майы белән майлап кигән кирза итекләрен шыгырдатып чыгып та китте. «Кибет синеке түгел, бирмибез» дип тормадылар. Тиешле документларын алып килеп күрсәткәч, Хәләф бабасының мирасына хуҗа булып та алды. Гөлчәчәкне кирәген чыкса дәшәрмен, әлегә эшчеләрем бар дип кайтарып җибәрде. Сатуга тәслимәсен бастырды. Тегесе бизнесмен хатыны була торып, прилавка артында торырмын менә дип күкрәк киерә башлаган иде. Хәләф аны тиз туктатты. «Мақыт булма, әйкәем. Син бит прилавканың бу ягында, халык теге ягында. Син түгел, алар синнән сорап килә торган булачак. Күз алдыңа китер. Бөтен яңалык синең колак аша үтә. Бөтен товар синең кулда», диде. Тәслимәгә властьның бу ягы ышы иде. Кызы Тәнзиләне шәһәрдән кайтартты, малайларына да эш тапты. Дөресрәге, Хәләф ике улы Хәсән һәм Әхсән белән бергәләп, бөтен эшкә бердәй тигез чапты. Кагаз эшләре бер айга сузылды, калганы җайга тиз салынды. Әллә фәрештәләрнең амин дигән чагына туры килде, әллә Хәләф яңа заман җилләренең кай тарафтан исүен дөрес чамалаган иде, эшләре майлаган кебек гел уң булды аның. Хәләфнекеләр үзләре балыгын да тота, үзләре эшкәртә дә, үзләре сата да. Кама буена ук урнашкан 7 утрау авылы урыслары белән балыкка йөрүе бушка китмәгән. Хәләф бу турыдагы сулыкларның холык-фигылен 5 бармагы кебек яттан белә. Кайсында нинди балык, кайчан тотарга була, кайсын ничек итеп тузларга, кайсын киптерергә, кайсын какларга яки ысларга икәнен дә бик яхшы белә. Узак та үтмәде, Каракүлдәге кара балык фирмасының даны бөтен тирә-якка таралды. Маугуның шушы рәвешле табыш чыганагы булып китүенә гаилә башлыгы үзе ышанып та җитә алмый иде әле. Ә менә Тәслимәсе балыкчы иренең көннән-көн күбрәк балык тотуын таләп итеп, кергән керемнең тиенен тиенгә санап бара. Көн сайын таң беленгәнче үк уянып ирен эшкә куа. Хәләф иренми. Бары тик моңа кадәр ире балыкка барам дисә, кара тавыш чыгарган Тәслимәсе үзе хәстәрләп җибәргәч, «Юнлегә микән соң бу?» дигән кебек бер кадәр аптырабрак та йөргән иде әле. Тора-бара хатыны белән дә кирегә сукаламыйча гына эшләргә өйрәнде. Тәслимә исә бик үткер хатын булып чыкты. Кая гына өйрәнеп алган диген? Ул шыма юлдан тәгәрәгән тәгәрмәч кебек ипле генә барган бизнесларыннан һаман канәгать түгел иде. Аңа һаман күбрәк кирәк, тизрәк кирәк иде. Анда кымсызлык шире уянган иде. Ә бу ширанда Каракүл хатыннарын уздырып, аларны көнләштереп яшәү теләгеннән килеп чыккан иде. Ул үзе әтилә-әниле булып үссә дә, әтисе эшәргә яратканга, өйләрендә әни сүзе генә закон иде. Яшьтәшләре арасында да әти дәрәҗәсе белән йөри алмады. Кияүгә дә сайланып түгел, алучы барында чыгым әле дип кенә барды. Хәләфнең ыштансыз хәерче икәнен белеп чыкты. Өстәвенә, булачак ире егет чагында ук эшлим дә байым дип түгел, эленке салынкы гына йөри, җае чыкса, атналар буена кайтмыйча балыкта ята иде. Шулай итеп, ир дәрәҗәсенә дә ирешә алмады. Аның каравы, ат кебек сәламәтлегем бар, дөньяны үзем җигелеп тартырмын дип тормыш итә башлап, алдыңгы савымчылар рәтенә чыккан хатын булды ул үзе. Гомер буе үзе кебек үк сыер сауган Инҗебикәдән көнләште.
Ире күләгәсендә балда майда гына йөзеп яшәгән Фатимага кызыкты. Менә шуларның борынына чиртәсе килә иде аның. Иренең, малайларының кулыннан эш килсә, Тәслимәнең теленнән килә иде. Ул шулай сөйләнә, карабалык турында гәҗитләрдә язып чыктылар. Тәслимә инде интервьюлар бирергә дә өйрәнеп бетте. Шулай бер вакыт арттырып җибәреп, газета хәбәрчесенә Каракүлдә алтын балык юк, әмма алагаем зур балык бар. Менә безнең фирма шуны аулау белән мәшгуль дип ташлады. Зур балык чыннан да бар иде Каракүлдә. Көннәрдән бер көнне төне буе ятма куеп йөргәннән соң, җәйнең сабантуй иртәсе кебек матур бер таңында Камадан кайтышлый Хәләф Каракүлгә туктыйсы итте. Офыкта үзәкләрне эзәрлек булып таң атып ята иде. Хәләфнең күңеле нечкәреп китеп, күл буена ук килде дә, атын тугарып, үлән утларга җибәрде, үзе кажанкасын җәеп, яр буена ук килеп утырды. Таң сызылгандагы иңгер-меңгердә Каракүл дегет кебек кара кучкылланып җәйрәп ята. Минут сайын яктыра бара, күл өсте минут сайын ачыклана. Ак җеп белән кара җепне аерырлык булып яктырганда, Хәләф күл өстендәге кара сызыкка игътибар итте. 5-6 метр тирәсе сузылган бу сызык ярга таба шуышкан кебек. Хәләф текәлебрәк сөзеп күзәтте аны. Теге сызык ярга җитәргә 7-8 адым гына калганда, Хәләф аны йылан дип белеп читкә сикерде. Янында гына утлап йөргән ат та хуҗасының кисәк сикерүеннән өркеп, кешнәп җибәрде. Һәм артка аякларына басты, аннары кушаяклап чабарга тотынды. Шул мизгелдә Каракүлдән алагаем олы балык күл өстендә дуга ясап сикерде дә, кабат суга кереп чумды. Коты алынган Хәләф өстенә чиләкләп куйгандай су бөркелеп калды. Кайткач, ул бу хәбәрен хатынына җиткерде. Берәүгә дә, хәтта улларына да әйтмәскә кушты. Башта үзем тагын бер кат инаныйм әле, аннары хәстәрен күрербез диде. Әмма Тәслимәнең теле шактый вакыттан бирле инде үзенә үзе генә хуҗа иде. Шулай итеп, Каракүл зур балык турындагы хәбәре белән тагын телгә керде. «Тот шуны!» дип ысылдады Тәслимә Хәләфкә. «Шуны да тоталмагач, нинди балыкчы инде син? Югыйсә мин ялганчы булып калам!» Бу вакыйгадан соң уйчанланып киткән Хәләф көннән-көн үз эшенә йомылды. Көн дими, төн дими, Каракүлдән кайтмыйча зур балыкны сагалый башлады. Бөтен эш хатыны белән балалары кулына күчте. Хәләф исә кырагай булып, күл буенда яшәргә калды. Ул инде хәзер зур балык белән сөйләшергә күнегеп китте. «Син көчледер инде, миңа бирешмәссең. Моннан күп еллар элек синең иптәшең булдым ул, без аны күптән ашадык инде. Менә сиңа чират җиткәндер. Әллә соң син күл иясеме? Монда каян килеп чыктың соң? Кайчаннан бирле яшисең?» Әнә шул рәвешле күңеленнән генә зур балык белән сөйләшә Каракүленә әйләнә Хәләф. «Чыгып кына күрен инде бер, минем күзгә генә күренмәгәнсеңдер бит», дип елардай булып ялына башлый. Кайчандыр ни Аллага, ни муллага ышанмаган кешенең зур балык белән сөйләшеп йөрүе читтән караганда юләрләнүгә охшап торса да, Хәләф үзен киресенчә, бер кайчанда булмаганча үтә дә уяу, саф зиһенле итеп хис итә иде. Тормышының мәгънәсен менә кайчан тапты ул. Каракүл бизнесменының күл буйларын әйләнгәләп, әллә чын, әллә күзенә генә күренгән зур балык белән сөйләшеп йөргән көннәрдә күл яныннан зур машиналар үтеп йөри башлады. Хәләф аларның беренчесенә үк игътибар итте. Тикмәгә генә йөрмәгәннәрен шундук аңлады. Каракүл сазлыгына кызыгучылар күп бу араларда. Узган ел гына биредә нефть бар дип сөйләнәләр иде. Быел инде әнә кул суза башлаганнар димәк. Хәләф дөрес гуманлаган булып чыкты. Озакламый Каракүл авылы астына нефтчиләр килеп төште. Алар да күл буена вагон йортларын тезеп куеп, шунда яши эшли башладылар. Озакламый Тәслимә тагын интервью бирде. Менә ул Каракүлнең зур байлыгы, майлы калҗасы. Күпме кирәк, шуның кадәр суыртып алалар, диде ул, Хәләфенә кырын карап. Әмма ләкин балык җене кагылган Хәләф моның белән генә тынычланмады. «Халыкны алдап була, үзеңне юк», диде ул. Җәен күргән гыйфритне тотмыйча тынычлана алмаячагын белгертеп, ул янә күл буена төшеп китте.
Хәзер анда ул үзе генә түгел, ә нефтчеләр белән иде. Баштарак хәләф бу чит ят кешеләр белән бик аралашмады. Үзенә күрә бер кечкенә генә авыл хасыл итеп тезелешкән вагон йортларының хуҗалары бик аралашучан кешеләр булып чыкмады. Шулай да хәләф көне-төне кизү торып арагач, тәмәкесен чәйнәп ялыккач, яңа күршеләре янына барып чыккалый башлады. Тегеләрнең ни эш бетереп йөрүләре дә кызыксындыра иде аны. Бу юлы егетләрнең балыкка төшәргә җыенып, яр буенда кайнашканнарын күргәч, кисәтергә дип алар янына ашыкты. Җир майын чыгарабыз дисез инде. Алай икән, аның безгә файдасы булырмы соң? Авылга дим. Безнең авыл астыннан суырасыз бит, дип ерактан сүз башлады ул. Ничектер турыдан бәреп әйтергә кыймыйча. Файдасын бездән сорамагыз, без бәләкәй кешеләр, дип җавап бирде араларыннан өлкәнрәк дигәне. Анысы да 30-35 яшьләр чамасында гына әле. Шунда хәләф турында ишетеп белгән яшәрәгә әйтеп куйды. Син үзең дә шушы күлләрдән балык тотып сатасың бит. Авылга файдасы бармы соң? Хәләфнең бу әрсезгә ачуы килде. Шулай да дәшмәде. Манка малай, кем белән сөйләшкәнен белми, дип уйлады ул. Тотсам мин үз җиремдә тотам, кеше өлешенә кермим. Ә җавабы мондый булды. Анысы, сездә нефт кенә чыгарып ятмыйсыз, балыкка да төшәсез. Киңәшем шул, балык тотасыгыз килсә, башка күлләргә барыгыз. Кара күлгә кермәгез. Егетләр бу авыл абзыйсының кисәтүен саранлык дип кабул итте. Тәслимәсенең карунлыгы аркасында булар турында саран байлар дигән дан бөтен тирә-якка таралырга өлгергән иде инде. Нәрсә? Кара күл атаң малым әллә? Дип тупас итеп сөйләшүгә күчте теге усалрагы. Кермәгез дигәч, кермәгез инде. Олы кеше әйткәнгә колак салыгыз бераз, диде хәләф. Артык сүз узайтып торасы килмичә. Үзе күлдәге зур балык турында әйтсәм, бала-чага әкияте дип кабул итәрләр дә, бөтенләй ишкынган икән бу диярләр дип уйлады. Һәм берәр нәрсә кирәк булса дәшегез, мин монда булам дип, таягына таянып, үзенең алачагына атлады. Әтегеләр ширеп байып биткәннән соң, дөньясын онытып, күл буенда яшәп ятучы бу сәер абзыйның сүзләрен мыекларына да элмәделәр. Байысак күл буенда түгел, диңгез диярында ятар идек әле, дип көлештеләр. Һәм шулай ук шаулаша, әйткәннең юри киресен эшләгәндәй, көймәләрен кара күлгә өтеп төшерделәр. Шуннан ике егет утырып, моторын кабызды да күз ачып йомганчы су ярып, күл уртасына таба атылдылар. Сүзен тыңламаганнар өчен хәләфнең хәтере калса да, ул ичке бер кызыксыну белән аларны күзәтә башлады. Зур балык күргәннән соң, малайларына бу күлдә балык тотуны тыйган иде карт балыкчы. Белгәч, күңел шикләнә бит ул. Ә булар берни белми. Гәрчә ул зур балык моңа кадәр дә кара күлдә яшәгән бит инде. Берәүгә дә тими иде. Алай дисәң, балык тотам дип йөрүчеләре дә аз иде инде аның. Бала-чага яр буеннан кармак кына сала иде бит элек. Күлдә батып үлгән кешеләр дә булгалады элегрәк заманнарда. Кем белә, бәлки, аларны шушы зур балык алгандыр. Кичкә таба нефтче егетләр хәләфнең ишеген кактылар. Кемәңне биреп тор әле, диде алар, аны-моны аңлатып тормыйча гына. Тегеләрнең кайтмыйча озаклап ятуларына хәләфнең үзенең дә эче поша башлаган иде инде. Кояш батып бара, озакламый караңгы төшәчәк, ә кимә һаман да булса күренми әле. Ул тиз генә чөйдән биноклен барып алды, якты күздә эзли чыгарга кирәк. Кара күл бик зур бит ул, бормаланып еракка ук китә. Бинокльдән ул тегеләрнең кимәләрен бер нокта рәвешендә генә күреп алды. Кыймылдамый да шикелле, бер урында тик тора. Ярда калган иптәшләре хәләфкә ияргә теләсә дә, ул аларны үзе белән алмады. Бәләсеннән баш аяк. Сез балыкчы түгел, ничә монда кыланырга? Хәзер барып алып кайтам, дип, кимәсен күл уртасына таба борып алып китте. Иңгер-меңгердә ул кимә янына барып җиткән иде инде. Барса, кимә ялгызы гына суда чайкалып тик тора. Анда берәү дә юк, буп-буш, тып-тын. Байтактан шулай тора күрәсең, төбе кып-кыры. Алай дисәң, кимә төбендә егетләрнең киемнәре ята. Димәк, булар су кыенырга уйлаганнар. Ярга ук йөзеп чыкмадылар микән? Хәләф яр буйларын айкап карап чыкты. Тапталган ауган камышлар да издә күренми. Барысы да сада, адам аягы басканга охшамаган. Дип сөрән салып, бик озак эзләде ул егетләрне.
Инде караңгы төштә ай калыкты. Ай яктысы күл уртасында чайкалган кимәгә сузылып, гүя үзенә чакырып тора. Үзе түзеп булмастай матур күренеш, үзе кыт очарлык шымлы. Акрын искән җилдә камышлар шыбырдашканы ул шымны тагын да арттыра. Хәләф кимәсенең уртасына баскан көйгә чарасызлыктан гасабиланып тирә-ягына каранды. Моңа кадәр курку белмәгән карт балыкчыны әллә нинди тәкъдири бер курку алды. Ул үзен тузакка эләккән җанвар кебегрәк хис итә иде. Ни дисәң дә, хәзер ул зур балык биләмәсендә, аның стихиясендә. Менә хәзер зур балык белән бергә бер чыгып көрәшәсе булса, Хәләф бу мизгелдә әнә шул көрәшне котылгысыз итеп сизде. Каушады, дулкынланды. Кимәсен кабызып, ярга кайтасы урынга ул нәрсәдер көткәндәй, колакларын шымрайтып басып торуын дәвам итте. Моңа кадәр күзләре күргән нәрсәгә генә ышанып яшәгән авыл агасы зур балыкка да ышанмас иде, әгәр җәй башында аны үзе күрмәгән булса. Я акылдан шашам мин, я зур балык чыннан да бармында дип уйлады ул. Һәм кимә читенә үк килеп, кулындагы фонары белән суга яктыртып карый башлады. Күл төбенә үк ятадыр инде ул. Каһар, тоттырмас инде. Хәләфнең күңелендә комарлык дәрте уянды. Менә хәзер анда Мустафа кызының кудрәте булып, зур балыкны эләктерә алса иде ул. Эләктермәде аны Хәләф. Киресенчә, ул шулай фонар яктыртып торганда, зур балык кимәнең икенче ягыннан калыкты да бу якка сикерде. Кимә чәйп алып китте, Хәләф суга килеп төште. Балык авызына кергәндерме, юктырмы, ул су төбенә төшеп җиткәнче аның йөрәге ярылып үлгән иде инде. Бу хәлдән соң Каракүлне аркылыга буйга йөзеп, батып үлүчләрне бер атна эзләделәр. Тапмадылар. 9нчы көнне теге 2 яшь егетнең гәүдәләре өскә калыкты. Хәләфнеке күренмәде. Халык яна үзара пышылдашып алды. Аны су иясе үзенә алган. Шулай буласы билгеле иде бит инде. Малайлары гына әтиләре Каракүлдә батып үлмәгәндер дигән фикергә килеп, аны шул тирәдәге сазлыклардан эзли башлады. Тапмадылар. Бигрәк тә Хәләфнең төпчек улы бик бетеренде. Тәслимә уллары өчен кайгырып, әтиләрен эзләүне тыйса да, ул туктамады. Вакыты бармы, юкмы, өйдән чыгып китә дә көннәр буе Каракүл сазлыгын урый. Һәм көннәрнең берендә ул көзге салкынна төшәр алдыннан соңгы тапкыр дип балыкка китте. Аңа Зиннур да иярде. Хәләф абзыйга киңәш бирүче мин булдым. Аның улына ярдәмем тисен хат, диде ул. Ятмәгә балык күп кирде ул көн. Сөенә-сөенә ятмәне җыя башладылар. Шуннан Зиннур тәҗрибәсезлеге аркасында ятмәгә уралды. Аны коткарам дип кергән Әхсән дә тузакка эләккәндәй буталып чыга алмады. Алар икесе дә вафат булды. Каракүл халкы ах итте. Әтисе үлү кайгысыннан олы уллары ишүгә салышкан иде, эшләре тукталды. Кызлары тагын шәһәргә чыгып китте. Тәслимә исә үз хәле белән килешергә теләмичә, алай бәргәләнде, былай бәргәләнде. Ул язмышына үпкәләде. Хәләфенә артык кырыс булуы өчен үкенде. Ни дисәң дә, яраткан бит аны ире. Яратмаса Тәслимә итте дип, зур балык артыннан чабар идеме? Бер туктаусыз карганды ул, аның гаеплене табасы, аны җәзага тартасы килә иде. Һәм ул тапты. Улын җирләп, атна 10 көн тирәсен нәләт урып, өендә бикләнеп ятты да, көннәрдән бер көнне кичкырын җил-җил атлап, Инҗебикә өенә юл тотты. Капкасы ябылып беткәнче ишеге ачылды ялгыз хатынның. Бусагада күзе акайган, шәше башы тузган Тәслимәне күрүгә, аның йөрәге жу итеп китте. Шын күңеленнән кызгана иде ул ахирәтен. Байып киткәч, аның белән исәнләшмәсә дә, кибет халкы аша төрле сүзләр ишеттереп каһәрләсә дә, бүген менә Тәслимәгә карата эчендә кинәсе дә, үпкәсе дә калмаган иде. Эшен бушатасы киләдер инде бахырның дип, Тәслимәгә таба атлавы булды. Тегесе җиң эченнән зур булмаган шешә чыгарды да, сихерче, синең генә эшең дип, битенә әллә нинди сыйыклык бөркеде. Һәм тагын бик күп кирәкмәгән әшәке сүзләр әйтте бугай. Бөтен йөзе әшетүгә түзалмыйча, Инҗебикә битен каплап сыгылып төште. Ул арада Тәслимә чыгып та йөгерде. Бер кемгә бер нәрсә әйтмәде, өенә кайтты да тагын бикләнеп ятты. Инҗебикә исә бөтен йөзе бите янган пешкән хәлдә ярдәм сорап, урамга чыгып җиткәнче шактый вакыт узды. Ярдәм күрсәткәнче соңга да кала язганнар булып чыкты.
Камил ничек кенә тырышмасын, нинди генә табибларга күрсәтеп карамасын, Энҗебикәнең йөзе куркыныч шадыра, күзләре күрмәс булып калды. Ул аны үзе янына яшәргә чакырды. Ләкин хатын, кара күлемнән башка миңа яшәү юк дип кырт кисте. Камил нишләргә белмичә ике ут арасында калды. Ул әнисен шушы хәлгә калдырган Тәслимәне күрә алмый, аңа кадәр сихерче кушаматы таккан кара күлгә ачулы иде. Нахакка рәнҗетелгән әнисенең китмичә шушында калырга теләвенә ярсыды. Әни, алар сине тереләй кабергә тыгачаклар дип йодрыгын тийнәде ул. Син алардан башка яши алмыйм дисең. Мин моны берничек тә аңлый алмаячакмын. Мин монда еллар узгач булса да әйләнеп кайтачакмын һәм үч алачакмын, дип ант итте. Әнисе ярсыган улын ничек кенә тынычландырып карамады. Улым, мин монда тудым, монда үләм. Әгәр шушылай үләргә язган икән, димәк, бу язмыш эше. Гомер иткән җиремне ташлап, чит-ят җирләрдә кагылып-сугылып яшәдең ни дә, туган туфрагыңда кагылып-сугылып яшәдең ни. Мине бу киемә кайда да кабул итмәячәкләр. Ә монда ичмәсәм, мин һәр карышны беләм. Камил әнисен тыңлап тормады. Яшь бухарны ияртеп, Тәслимәләргә китте. Ишекне бөтен көченә тартып ачты. Бусагыда кинәт пәйда булган Камилне күргәч, Тәслимә каушаганда итте. Әмма аның йөзендә курку билгесе дә, кылган гамәле өчен үкенү тойгысы да сизелми. Киресенчә, мәгънәсез бер тантана бар иде. Бухарны күргәч, мыскыллы елмайган булды хәтта. Килерсең дигән идем. Икегез дә килгәнсез икән. Камил бер сүз дә дәшмәде. Ул туп-туры хатынның күзләренә карап тора башлады. Энҗебикә малайына әйтәсе сүзләрен кат-кат уйлап куйган. Әмма аның гипнотизер икәнен оныткан иде Тәслимә. Буыннары йомшарып, артына утырганда гына исенә төште. Ләкин соң иде инде. Ул күзләрен йомды. Камил аннан зур балык турында сөйләтте. Хәләф аны күргән иде һәм шул балыкны тоту турында хыялланып үлде дә инде диде. Хәләфнең аны ничек яратуы турында әйтеп маташты. Камил Тәслимәнең гипноз астында да килделе-киттеле сүз сөйләп утыруына бер кадәр аптырап калды. Шул гынамы? Шундый мәгънәсез үлем һәм шул мәгънәсез үлем аркасында бер юаныч та китерми торган гөнаһлы гамәл һәм җинаят дип уйлады ул әнисен күздә тотып. Булар ирле хатынлы тилемсә булганнар икән. Шиләгенә күрә капкачы дигән нәтиҗә ясап кайтып китте. Киткәндә Тәслимәне юри бухар белән куркытты. Менә бу песи төн сайын синең яныңа килеп йөриячәк диде. Шул җитә калды, булай да акылы ауша башлаган хатынга. Ул чыннан да песи күрсә куркып шәрелдәр, төнлә урамга чыгып йөрмәс, шылт иткән тавышка да сискәнеп китә, катып кала торганга әйләнде. Тәслимәнең акылдан язуы тиз генә булмады. Башта йокыдан калды ул, аннары ашаудан, ямсезләнде, бетеренде, саташа алмашына башлады. Аннан соң кибет төбенә килеп очраган бер кешегә «Хәләф зур балык тотарга китте» дип сөйләнеп тора торганга әйләнде. Кызгандан авыл халкы. Ничә кабатласа да, беренче ишеткәндә итеп кыланып тыңлыйлар да, җитәкләп өенә кайтарып куялар. Энҗебикәне дә кызгандылар. Улы укуын тамамларга киткәч, аны ярдәмнәреннән ташламадылар. Бигрәк тә Мустафа белән Фатыйма иртә җитсә дә, кичкә керсәләр дә, сукыр хатынның хәлен белеп, кирәк ярагын алып килеп, йомышларын йомышлап йөрер булдылар. Шул рәвешле авыл бер кадәр тынычланганда итте. Каракүл тәлинкәсе үз күчәренә төшеп әйләнә башлады дип җиңел сулап куйдылар. Башы ахры шул булсын дип амин тоттылар. Әмма бу Фатыймага кагылмады. Каракүлнең кыш кояшы ап-пак киңлек артына тәгәрәп кереп, дөньядан җылылыкны да, яктылыкны да алып китеп, җирне ятим итеп, үзеннән соң салкын караңгылык кына калдырган бер мизгелдә хатын бер кычак утын күтәреп өйгә кереп бара иде. Кинәт башы әйләнеп китте, хәле бетте. Кычагындагы утыннары җиргә чәчелде, аяклары чалшаеп, ул хушын югалтып егылды. Фатыймада яман шиш авыруын таптылар. Илнур аны әйбәт хастаханәләрдә дәвалап карады, ләкин файдасы тимәде. Шулай бер табиптан икенчесенә, аннан өченчесенә йөри торгач, Фатыйма дәваланудан баш тартты. Тагын бер яз, бер җәй үтте шулай. Көннән көн ябыкты, хәлсезләнде хатын. Көннәрдән бер көнне яман чирнең дәвалап булмастай чиккә җитүен табип улы Илнур билгеләде. Күп дигәндә 3 ай гомере калгандыр диде ул, диагноз кәгазьләренә күрсәтеп. Аннан соң ярты ел үтте инде.
Шуңа да Нәфисә ул кәгазьләргә ышанмады. Кыш уртасында чишмәсен уятып, саф су алып кайта. Җәйдән бик күп итеп җыеп калдырган 40 төрле үләнен шул ару суда пешереп, әнисен юындыра. Кайберләреннән төнәтмә ясый. Нәфисәнең абыйларына ышанмавының сәбәбе ул гына түгел. Бер туктаусыз тәҗрибә җыеп укып йөргән булалар, имеш Нәфисәне өйрәнәчәкләр. Ә үзләренең аны кайтып күргәннәре дә юк диярлек. Илнуры Европада, Камил абыйсы әле Тибетта, әле Кытайда. Нәфисә гадәттәгечә таң белән торып, әнисенең битләрен дымлы чүпрәк белән сөртеп, чәчләрен тарап үрә. Киемнәрен астын алыштыра. Мустафа да уянып, кызы белән хатынына комачауламас өчен кеше якка чыгып, ут кабыза. Мич авызыннан коры кайын утын алып, чыра телә һәм кеше якка ягып җибәрә. Газ плитәсенә чәй кайнатырга куя. Фатыйманың авыр сулышын күмеп, чытыр-чытыр утын янган тавышка чәйнек җыры кушыла. Менә алар шәүләп, яшәү белән үлем чигендә кышны чыгып баралар. Кул сузымында гына Фатыйманың үлеме йөри, кул сузымында гына яшәү җыры әле ялкын булып, әле кайнар пар булып тавыш биреп тора. Нәфисә әнисе янындагы мәшәкатьләрне бетереп, кеше якка чыккач, өстәл әзерләп, алар әтисе белән сүзсез генә диярлек иртәнге чәйне эчәләр. Шуннан соң Мустафа мал янына чыгып китә, бераздан Нәфисә дә тананы савып керә. Олы сыерлары менә-менә бозауларга тора. Кызым, иркә бүгеннән дә калмас, мөгаен. Күз кулак булып торырга кирәк. Былтырда бозавы үле туды, диде Мустафа ул көнне керә-керешкә. Чәй кайнаганча абзарны урап кереп. Әни дә тагында начарайган кебек тоела. Мин сыер янына чыгармын, син врач чакырт әле, әти, диде Нәфисә аңа каршы. Төне буе тыңлап ятты. Фатыйманың сулышы санаулыгына калганын, нишкә күңеле бик яхшы сиземле иде аның. Мустафа бүген мени дигән кебек кыталынып кызына бакты. Нәфисә карашы белән генә җавап бирде дә, чәй дә ичеп тормыйча сыер янына чыгып китте. Мустафа калтырап каушап төште. Тукта, кызы бердән-бере, нишкә күңелле, нәзберек җанлы Нәфисәсе ничек алай тыныч кына әйтте соң әле моны? Врач чакыртырга кирәк. Илсурга, Илнурга хәбәр бирергә, я син чыгарга кемгә генә әйтергә соң? Дога белгән кешесе дә калмады бит аның. Ахыр заман җиткәндә дога укыр кеше калмас дия иде илгәреләр. Хак микәнни? Мустафа каударлана телефон янына килде. Ашыга-ашыга хастахана номерын җыйды. Врач Гүзәлияне чакыртты. Тагын, хәзер дия улларының телефон номерларын эзләде. Ул арада Нәфисә кереп, әнисенең кулларын тотып, сулышын тыңлап, маңгаеннан үбеп чыгып китте. Әти анда иркә бозаулый. Бик авырыңа. Ветврач та чакыртмассыңмы дип дәште ишек катыннан гына. Ашыга-ашыга каталарын кигәндә әйтте ул моны. Мустафа, нинди сыер кайгысы синдә? Әниеңгә ярдәм кирәк, яныннан китмә ичмасам. Ясыйн укыр идең, дип кычкырып калды. Моңа кадәр каушауның ни икәнен белмәгән тотнаклы Мустафа җибеп төште. Каушавы шул кадәр көчле иде ки, телефоннан шалтыратам дисә, номерларын таба алмады. Күз алдында соннар сикереште. Фатыймасы янына барып бәхилләшим дисә, сүзләр таба алмады. Лапаска чыгып киткән кызын җилтерәтеп алып керим дип, ишеккә омтылса, әҗәл белән якалышып яткан хатынын үзен генә калдыра алмады. Аптырагач, кроваты янына тезләнеп, Фатыймасының хәлсез кулын битенә терәп, үксеп еларга тотынды. Бу Мустафаның үзе хәтерләгәндә беренче елавы иде. Бераздан тагын Нәфисә керде. Әти иркә үләндә, бозавы аркылы килгән булыш зинһар, дип кычкырды ул үй алдыннан ук. Әтисенең бөтен тәне белән калтырап елап утыруын күргәч, имәнеп китте. Әниең, диде Мустафа аңа каршы. Китә бит. Нәфисә очып диярлек алар янына килде. Бер мизгелдә ул капыл урталы ярылган фани дөньяны күңеленнән генә бизмәнгә салып өлгерде. Фатыйма күкрәге белән сулап ята, тагын берничә сулыштан соң тамагына гына калачак ултын. Әнисенең үлеме кытылгысыз. Ә менә иркәне алып калырга була әле, була. Нәфисә мәче җитезлеге белән шүрлектәге Коръән китабын алып, Ясин сүрәсе язылган битне ачты да Мустафаның кулына тоттырды. Укы, диде ул тыныч кына. Тегесе тыела алмыйча үксүен дәвам итә иде. Нәфисә каты итеп, укы, дип җикерде. Туктама, укы, бәлки өлгерермен әле, диде. Аннан соң әнисенә иелде һәм җаныннан бәхил бул, әни, дигән сүзләрне сыгып чыгарды. Кыз җылы лапаска килеп кергәндә, олы сыерлары башын кырын салган да, авыр итеп сулап ята иде инде. Нәфисә
Хәзер дип аның артына чыкты. Иркә, түз, яме дип җиңнәрен сызганды да эчтән генә бисмилласын укып, кулын сыерның аналыгына уктыкты. Сыер ыңгырашып куйды. Нәфисә бозауның аякларын эзләп тапты һәм бер мәл сыерның йөрәк тибешен тыңлап торганнан соң җан көче белән бозауны тышка тартты. Үлмисең, дип күкрәк ярып кычкырды ул сыерга. Үлеп кенә кара! Кыз әнисе катына килгән әҗәл белән үзенчә әнә шулай итеп якалаша иде. Сыер бөтен гәүдәсе белән куырылып килде. Аннан соң авыртудан алга ыргылып куйды. Нәфисә үзендә бу кадәр көчнең каян килүен дә аңламыйча калды. Бозауның яртылаш гәүдәсен күрүгә ул 3-кә кадәр санады да тагы бер омтылыш ясады. Сыерның кыл кебек кирелүен тойды. Шул вакытта хайванның арт аякларына терәлеп үк бозау килеп төште. Нәфисә кинәт бушап калган көчен авызлыклый алмыйча аркасы белән улакка барып бәрелде. Һәм дөнья тынып калды. 1, 2, 3. Вакыйна газабыннар. Ни өчендер Раббанәнең шушы сүзләренә ябышты ул. Бираздан куркып кына күзләрен ачты. Лапастагы ялгыз лампочканың саран яктылыгы нәкъ сыер белән аның яңа туган бозавына төшә иде. Әле генә үлем белән яшәү арасында тартышкан ике хайван да хәрәкәтсез ята. Момента море. Җиңдем дип шатланыргамы? Юкмы? Бу мизгелдә ул бу сорауны күкрәгенә уеп укмашкан авырту итеп тоя иде. Авырту исә бөтен тәненә таралган, уйлау сәләтен томалаган, ул үзе дә бармак та селкетә алмаслык итеп хәрәкәтсез калган. Тагын бираздан дөнья үз күчәренә кайтып төште. Сыер да бозау да исән икән. Хәлсез генә булса да сулыш алганнары ишетелә. Нәфисә шуышып кына килеп сыерны кочаклады, аның җылы сыртына башын куйды. Димәк, без җиңдек, дип уйлады ул. Бүген алар ниһаять үлемне җиңде. Шуны раслагандай, күршедәге кетәклектә әтәч кычкыра башлады. Гүя ул да бүрәнәләр аша бу якта нинди тартыш булганын сизеп торганда, хәзер тантана итә иде. Әтәч фәрештәләрне күреп кычкыра дигәне бар иде әнисенең. Әнисе, бәлки ул исәндер әле? Юктыр инде. Газраил бугазыннан тоткан иде инде. Өйгә керергә кирәк. Әтисе үзе генә калгандыр бит. Нәфисә нәни бозауны әнкәсе яларлык итеп сыер каршына ук тартып китерде дә, күзләрен йомып, сукыр кеше шикелле капшана-капшана лапастан чыкты. Төш булсын иде бу. Чынбарлык өчен артык кырыс адымнар дип өйгә таба атлады. Авырайган аякларын көчкә сөйрәп килеп керде ул. Өйдә үлем тынлыгы. Вакыйна газабыннар. Нәфисә янә шушы сүзләрне кабатлый, әнисенең кулын битенә терәп тынып калган әтисе янына килеп басты. Мустафа әкрен генә башын күтәреп кызына карады. Яшьләре кибеп өлгергән, ләкин күзләре кып-кызыл иде әле әтисенең. Кан баскан аларны. Нәфисә әнисенең суына башлаган тәненә кагылды. Чәчләреннән, битеннән сыйпады. Син, дип сүз башлады Мустафа кинәт. Кансыз икәнсең. Җаның юк синең. Әти, алар икесе дә исән, диде Нәфисә пышылдап. Күземнән югал, диде Мустафа ысылдауга күчеп. Синең кебек йыланны асраганбыз бит ничә еллар буе. Әти, дәшмә ичмасам. Бу котышкыч сүзләр нәкъ менә шушы җан өшеткеч минутларда әйтелсә дә, әтисенең хәлен бик яхшы аңлый иде кыз. Аның ичмасам нәфрәтләнерлек булса да хәле калган. Ә менә Нәфисәнең исә бу минутларда чыннан да каны каткан иде. Ул әтисенең боеруына бер сүзсез буйсынып чыгып китте. Арт бакчадан гына үзенең чаңгы юлына төште дә, карга бата чума урман ягына алдырды. Кар көртләре бот төбеннән булгач кына урман борынына җитәрәк ул туктап калды. Һәм күкрәгендәге ярсуына чыдый алмыйча улап җибәрде. Нәкъ бүре кебек итеп сузып, баш очында кара шымырт күзле теге ак төстәге кыш пәйда булганчы улады ул. Кышны күрүгә туктап калды да, кайту ягына борылды. Кышка да кагып кына әйдә дигәндә итте. Лапаска кадәр озата барды ул кызны. Нәфисә кайтып җиткәндә, ишек алдындагы кешеләрне күреп өйгә кермәскә булды. Туры иркә белән бозау янында калырга уйлады. Алар янында тынычрак та, җылы да. Әнә әтисе үз хәленә кайткан инде. Тавышы элеккечә калын ишетелә. Абыйлары барыбер кайтып җитә алмаячак. Әниләренең каберен зираят итеп кенә китәчәкләр. Кыз тиз генә малларына пешән ыргытыштырды. Алларына киштән кайтарып куйган суны утыртты. Иркә баягыдан шактый хәлләнгән, әкрен генә бозавын ялыштырып ята.
Буларны күрүгә ниһаять Нәфисәнең өзләргә җитеп тартылган кыллары бушанып киткәндәй булды. Ул улактагы пешәнне пишмаккарак өйде дә, шунда кереп бөгәрләнеп ятты. Үлмәсәң, яшисең инде. Әгәр моны яшәү дип атап булса, диде ул үз алдына әрнеп, аннан соң усал итеп мыскыллы елмайды. Ә бер мизгелдән күз яшьләренә ирек бирде. Эштән калтырап, тавышсыз гына елады да елады. Күз яшьләре төпсез кое кебек, упкыннан чыгадыр кебек тоелса да, бу кыйыга җыелган күз яшьләрен мәңге елап чыгарып бетерер кебек булмаса да, күпмедер вакыт узуга аны саташулы, тәшвишле йокы алды. Үзенең йоклап китүен сизеп, сәламәт яшь организмның үз-үзен саклау инстинктыдыр инде бу дип уйларга өлгерде. Илнур абыйсының чемоданлап кайтарган китапларын уку бушка китмәгән икән. Менә кайчан искә төшеп йөдәтә кирәгеннән артык белеме. Ух, бу ыңгырашу лапас иясенеке булдымы, Нәфисәнекеме? Барыбер түгелмени? Аны хатынын күмү эшләрен бетереп, кичкә маллары барлыгын исенә төшереп, ниһаять сыер янына кергән Мостафа уятты. Көн дәвамында әти кешенең кызына карата күңеле азмы күпме йомшарган. Аны бу хәлдә сыер улагында пешән арасында күргәч, хәтта кызганып куйды. Мостафа олы сыерының исән-сау икәнен, янында имчәккә үрелергә маташкан бызавын шәйләгәч, җиңел сулап куйды. Катырак бәрелдем бугай кызга дип үкенгәндә итте. Нәфисә уңайсыз итеп ятса да, йокысы тирән булгангамы, бер дә кысанлык сизми. Хәтта башындагы шәле артка шуып, ярты башы күренеп тора. Калын кара чәчләре бүселеп чыккан. Я Хода, әллә ялгыш күрә инде? Мостафа аркасы белән каплап торган лампочка яктысыннан читкәрәк китеп, текәлеп, кызының өстенә үрелеп үк карады. Кара чәчләре арасында, нәкъ маңгай турысыннан сул якка бер буй ак чәчләр сузылган. Нәфисәнең 7 толым итеп үрердәй калын чәченең бер толымы көн эчендә ап-ак булган. Мостафа күзләренә ышанмыйча, балтасының сабы кебек шыма учлары белән битен сыпырып төшерде. Күзләренә ышанмыйча, тотып карарга теләп, Нәфисәнең ак толымына бармакларын батырды. Дертләп уянды кыз. Әни? Нәфисәнең беренче соравы шул булды. Каршында әтисе басып торганны күргәч, чынбарлыкка кайтты. Әйе, әнисе бүген таң белән үлде бит әле аның. Кызының саташуын аңлап, Мостафа башыңына селкеп җавап бирде. Нәфисә исә шунда, мин монда нишләп ятам дигәндәй ашыгып торырга теләде. Шул чак Мостафа аның чәчләрен шәле астына яшерә башлады. Үзем, диде Нәфисә бер нәрсә дә аңламыйча, һәм улактан чыгып туп-туры иркә янына килде. Сыерга су бирәсе бар, диде дә тизрәк тышка чыгып китте. Бер туктаусыз үзенә мәшәкатьләр табып торса, чынбарлык бөтен дөрестлеге белән чигенер кебек тоелды аңа. Ак чәчләрен ул эш бетереп, өйгә кергәч кенә күрде. Мостафа кызыннан күзен алмаса да, күргәч үз-үзен тотышыннан бераз шүрләп торса да, Нәфисә бер мизгел көзгедәге сурәтенә текәлебрәк карап торды да, бер ни булмагандай китте дә барды. Керфеге дә селкенмәде, дип уйланачак бу турыда Мостафа соңрак. Йылан дип ялгышмаган, шахмары булган бу кыз, дип уйланачак. Төннәрен йоклый алмый боргаланып ятканда. Юха йылан. Ярый әле йомшак күңелле Фатимасы кызының нинди икәнен күрмичә гүриясе булды. Хәер, нинди соң ул? Мостафаның моңа төгәл җавабы юк иде. Әмма ул хатыныннан башка кызы белән ничек яшәргә кирәклеген белми. Хәтта курка, шүрле иде. Ана белән кыз әллә кайчан инде, ата кеше чынбарлык белән килешмичә, хатынының барыбер үләчәгенә ышанасы килмичә йөргәндә үк, сөйләшәсе сүзләрен сөйләшеп, бәхилләшеп куйган иде инде. Фаҗигага ничек кенә әзер тоелса да, чынлыкта исә Фатиманың үлеме кызының җанын челпәрәмә ватып ташлады. Караңгы төннәрдә йокылы уяулы ятканда, Нәфисә үзенең җанын кыйпылчыклап тойгандай була иде. Ничек яшәр ул моннан соң? Әнисе аңа дөньяга ачылган тәрәзә иде бит әле. Менә ул да ябылды.